Илебез башкаласы Мәскәү шәһәреннән без матур котлау сәламе алдык. Кабатаны безгә тамашачыбыз Эльмира Тиминдарова язган. Әлеге котлау язмасының төп сәбәпчесе Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче якташыбыз. Бүген 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы дусты Мәзитова Лейсән Рушан кызы. Без Лейсән белән икебез дә бер районнан булсак та, бөтенләй таныш булмаган Саратов өлкәсендә Вольск шәһәрендә 17 ел элек танышкан идек. Менә инде 17 ел безне дуслык мөнәсәбәтләре бәйләп килә. 2002 елны без Вольск шәһәренең медицина училищесына укырга кердек. Шул мәлдән алып, көннән-көн арабызда булган тату дуслык хисе ныгый барды. Укуыбыз тәмамлангач, Лейсән туган якка кайтып, кияүгә чыкты. Үз гаиләсен булдырды. Әлеге гаиләне районда белмәгән кеше дә юктыр. Чөнки алар күп балалы, үрнәккә куярлык, абруйлы гаилә дәрәҗәсендә яшиләр. Арабыз ерак булса да, без бер-беребез турында онытмыйча, гел аралашып, шалтыратышып яшибез. Мин мөмкинлек чыккан сайын, кайткач, анарга кирип хәл белергә, күрешергә тырышам. Лейсән бик матур шәхес. Ул җитди, тырыш, ягымлы, гел позитив караш белән яши торган, теләсә кайсы вакытта ярдәмгә килә торган дус. Элек әбиемнең дусларны кайгыда түгел, шатлыкта белеп була дигән сүзен аңламый идем. Хәзер генә бу сүзләрнең төп мәгънәсенә төшендем. Дөрестән дә, Лейсән көнләшүне белми торган, дусның шатлыгы өчен үзеннән дә артык куана торган иптәш. Шул еллар эчендә мин аны бик яхшы яктан гына танып, белеп, киңәшләрен тыңлап, аңлап кына яшәп киләм. Мин бүген дустыма шундый якын кешем була алганы өчен, һәр вакыт якты йөзе, пак күңеле белән миңа мөрәҗәгать иткәне өчен рәхмәт укыйм. Ә инде әти-әнисенә шундый кыз тәрбияләгәннәре өчен түбән генә башымны иеп рәхмәт әйтәм. Газинур белән узак еллар мәхәббәттә, бәхеттә, шатлыкта, балаларыгызның рәхәтләрен күреп яшәргә булсын иде. Кадерле дустым, туган көнең белән котлыйм сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры иптәшем юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелемнән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телим. Сине тазалык, саулык, якты киләчәк, бәхетле, матур көннәр көтсен. Дус ишләрең, туган тумачаларың, гаиләң тик сине сөендерсен иде. Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйм. Сәламәтлек, шатлык, куанышлар, күңел тынычлыгы тик телим. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш очыңнан уссын, шул теләкләр миннән үзеңә. Һәрбер балаң бакчадагы чәчкә, сез аларны назлап килегез. Хәлегездән килгән кадәр сөю, мәхәббәтне бүләк итегез. Сиңа телим гаилә тынычлыгы, дуслык хисләребез сүнмәсен. Бер кайчан да синең яннарыңа бәла-хаза, хәсрәт килмәсен. Кадерле Лейсән, дустыгыз Эльмира Мәскәү шәһәреннән махсус видео язма да җибәргән. Бергәләп аны карыйк әле. Кешенең туган көне елга бер генә була. Синең кебек яхшы дуслар әллә нигә бер туа. Котлы булсын туган көнең, якын дустым, син чын дустым. Тормыш юлларында уңыш көтеп торсын. Котлы булсын туган көнең, якын дустым, син чын дустым. Тормыш юлларында уңыш көтеп торсын.
башта иңен куя, эшкерсез дуслар гына. Теләкләрнең изгеләрен телим дустым сиңа гына. Котлы булсын туган көнең, якын дустым син чын дустым. Тормыш юлларында уңыш көтеп торсын. Котлы булсын туган көнең, якын дустым син чын дустым. Тормыш юлларында уңыш көтеп торсын. Ярдәм кирәк булса әгәр, чын дустым кулын суза. Рәхмәтемнең иң олысын җиткерәм дустым сиңа. Котлы булсын туган көнең, якын дустым син чын дустым. Тормыш юлларында уңыш көтеп торсын. Котлы булсын туган көнең, якын дустым син чын дустым. Тормыш юлларында уңыш көтеп торсын.